Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, исәнмесез? Тантаналы төстә яңа техника һәм яңа фатир ачкычларын тапшырдылар. Чаллыга эшлекле сәфәр белән Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов килде. Сәнәгать зонасында эш кайный. Шәһәр юлларының тагын бер участогы светофорлы булды. Тотар драма театрында премьера. Үчле кешеләр комедиясын Эльвина Андрова күреп кайтты. Бүген Чаллыга эш сәфәре белән Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов килде. Ул тантаналы рәвештә шәһәрнең коммуналь хезмәтләренә яңа махсус техник ачкычларын тапшырды. Чаллы предприятиеләре җитәкчеләренә барлыгы 179 миллион сумлык 9 яңа машина ачкычлары бирелде. Автомобиль юллар предприятиесеннән тыш яңа техникага Горзеленхоз, Горсвет, шулай ук Мәдәният һәм ял паркы да ия булды. Чаллыда махсус техника 3 ел дәвамында яңартыла. Бу вакыт эчендә шәһәр 46 яңа машина алды. 2020 елда шәһәргә тагын 16 берәмлек техника тапшырылачак. И я надеюсь, что эта техника тоже будет хорошей поддержкой. Наступающим Новым годом хочу вас поздравить и поблагодарить за тот труд. Он нелегкий труд, бывает иногда и снегопады, и все остальное. Но вы справляетесь, и вам большое спасибо. Сезгә бик зур рәхмәт. Рөстәм Миңнеханов шулай ук шәһәрдәшләрне өй туйлары белән котлады. 63-12 йорты социаль ипотека программасы буенча төзелгән. Бүген тантаналы төстә 40-тан артык гаилә фатир ачкычлары алды. Барлыгы Татарстанда быел социаль ипотека программасы буенча 165 йорт куллануга тапшырылачак. Шәһәрдә тагын бер кеше сәламәтлеге өчен куркынычы юл светофор ярдәмендә идарә ителәчәк. Сәнәгать зонасында эш кайный, тулырак алдагы сюжетта. Шәһәр башкарма комитеты мәгълүматларына караганда, әлеге участок юл транспорт хәрәкәтләре була торган урын. Күптән түгел биредә КАМАЗ һәм җиңел машина катнашында җитди авария булган. Бәрелешү нәтиҗәсендә машина йөртүче хостелга озатылды. Хәзер шәһәрнең сәнәгать зонасында яңа светофорлар урнаштырылган. Тендерга аукцион 14 сентябрьдә узды, төзекләндерү 2 көн элек башланды. Моннан тыш бирегә яңа юл билгеләре дә кушылды. Последние 2 дня его собирают полностью, выставляют опоры, развешивают светофоры, проводку, КВЯ. Когда включится? Как питание электросети дадут? А как вы думаете, когда это будет? Обещают сегодня. Светофор урнаштыру эшләре дәвам итә, бирдә терәкләр куелган, электр чыбыклары үткәрелә. Эшчеләр сүзләренә караганда, тиздән яңа светофорларны тоташтырачаклар. Машина йөртүчеләр бу үзгәрешләрне хуплый. Движение все больше и больше становится, и вот видите, я до этого стоял, как бы неудобно было поворачивать. Так что светофор в любом случае нужен быть. Әлеге светофор объектына республика бюджетыннан 2 миллион ярым сумнан артык акча бүлеп бирелгән. Светофорлар һәм юл билгеләреннән тыш подрядчы оешма язын юл чатында төзекләндерү эшләре алып барырга һәм үлән чәчәргә тиеш булачак. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Шәһәрдә мөмкинлекләре чикле кешеләр өчен социаль белем бирү проекты эшләп килә. Әлеге проект кысаларында IT белемнәр бирү курслары оештырыла. 12 кеше мәгълүмати технологиялар белән бәйле проектларын тәкъдим итеп, квалификация күтәрү турында таныклыкларга ия булды. Роман Сейфуллин IT курсларының укучысы. Проектта катнашу нәтиҗәсендә тормыш башка яктан ачылды дип уртаклаша егет. Роман инженер-икътисад көллиятен тамамлаган. Әйтүенчә, IT проект аңа яңа мөмкинлекләр ачарга ярдәм иткән. Я теперь могу красиво создавать сайт, могу преподнести этому миру что-то свое, показать, чему я научился и что для меня это значит. Физик мөмкинлекләре чикле кешеләр өчен социаль белем бирү проекты шәһәрдә 2 ел элек эшли башлады. Курслар Казанда да оештырылды. Әлеге курсларда белем алу бушлай 3 айдан алып 5 айга кадәр. Һәр катнашучы веб-сайт яки кушымта ясау буенча база белемнәрен ала. Специфика этого курса, что он направлен на обучение этим навыкам, как бы, скажем так, людей с ограниченными возможностями здоровья, людей с инвалидностью. То есть, в первую очередь мы приглашаем их, потому что все-таки мы считаем, что это такой достаточно незащищенный класс населения, и мы стараемся тем самым этим проектом внести свой социальный вклад. Обучение проходило очно и заочно. Кому было удобно, посещали аудиторию в IT-академии, а остальные желающие смотрели трансляции. IT-курсларда катнашып 12 кеше квалификация күтәрү турында таныклыклар алды. Аларның һәрберсе яхшы эш урыны табарга, ягъни мәгълүмати технологиялар буенча белемнәрен алга таба да камилләштерергә омтыла.
Лилия Гатина, Диана Малярова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Зал тулы елмаю, күлу алқышлар Татар драма театрында үшлі кішілер премьерасына барлық тілеушілер де әлеге алмады, билетлар қалмаған. Сахнада Шоу театрының ең талантлы артистлары шығыш ясады. Спектакльні Қазан режиссері Илдар Хайруллин қойды. Біріншілерден болып спектакльні Эльвина Андрова қорады. Спектакль 27 күн ішінде генә қойылды. Оны яңа елга кадәр күрсәтергә өлгерү өчен артистлар хәтта ял көннәрендә дә репетиция ясады. Үчле кешеләр пьесасы мәхәббәт эшпишмагы, усаллык һәм үч итү турында язылган. Зөлфәт Хаким пьесасында 5 персонаж, әмма режиссер Илдар Хайруллин сюжетка өстәмә образ кертә. Зөлфәтнең идеясы нәрсәдә? Әшәкелекне үзеңдә тудырга ярамый. Күч алу, әшәкелекнең бер сыйфаты менә андай белән тудырма чөнки әшәкелек, үч алу, хыянат итү ул кешенең рухи яктан үзен бетерә. Яхшы булырга кирәк. Шоу драма театрында эшләүче артистларның күбесе Илдар Хайруллинның шәкертләре. Казан режиссеры белән эшләү мавыктыргыч һәм җиңел булды ди артистлар. Иҗади төркемнең бердәм булуы, кызыклы сюжет артистларга эшне кыска вакыт эчендә башкарырга мөмкинлек биргән. Бу спектакльдә мин уйныйм сантехник, Фәсләх абзыйны уйныйм. Бик кызыклы роль булды. Менә бик күп еллардан соң, кайдыр бер 35 елдан соң үземнең остазым, үземнең укытучым Илдар абый белән очраштым. Сүрия исемле кыз сөйгән егетен армиягә озаткан. Аның өчен кулъяулык чиккән, көтәргә вәгъдә иткән, ләкин башкага кияүгә чыккан. Армиядән кайткан Нәкыйп сөйкресеннән үч алырга тели. Армиядан кайта торган егет, ул инде кызы аны көтмәде, шулай дип әйтик инде. Һәм ул үч ала башлый. Менә шушы көтмәгән кызга үч ала башлый, аның иренә үч ала башлый. Менә шундый тулганып әйләнә торган бер сюжет инде кызык менә шул. Мен сиңа Кытай шигеннән шәшәк алып кайттым. Молодец, Нәкыйп. Шәшәк. Шиңгән бит бу. Шоу тамашачысы спектакльне югары бәяләде. Премьерага әлегә алмаучыларны труп артистлары 26 декабрьдә һәм 4 гыйнварда көтә. Эльвина Андрова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Шоуда яңа ел чыршыларын ачу тантаналары үтте. Шәһәрнең барлык чыршылары инде утларын кабызды. Азатлык мәйданында урнашкан бәйрәмнең төп гүзәллегенә әле үз чиратын көтә. Теманы Эльвина Андрова дәвам итәчәк. Матур концерт номерлары, киләчәк ел символы күсе, фаер-шоу, Боровецк бульварында яңа ел чыршысы ачылышында буларның барысында күрергә мөмкин иде. Нәни шәһәрдәшләребез өчен бәйгеләр һәм бүләкләр белән уеннар оештырылды. Барлык теләүчеләрне от, дыя һәм понида йөрттеләр. Biz bugün barlıq şəhərdəşlərimizni şəhər meri isimindən, Nalgan Barış isimindən qutluyuz. Həm indi bugün onlarını oyun, külkü, qızıqlı şoralar kütə, həm qızıqlı motor jırlar, biyulər kütəşək. Həm onlar barsa da aktiv qatnaşacaqlar bizning bəyramimizdə. Чыршы янында Кыш бабай һәм Кар кызларының командасы җыелды. Биредә төп яңа ел тылсымчылары парады оештырылды. Яңа ел чыршысын ачу тантанасы энтузиастлар бульварында да үтте. Сегодня у нас здесь концертная программа, игровые пятачки, фотозоны различные, ну и игры развлечений, поэтому веселье на 2 часа для жителей города, для гостей города. Биредә Татарстан рәссамнарының кышкы темага язылган иҗат эшләреннән күргәзмә оештырылды. Шәһәрдәшләр Кыш бабай һәм Кар кызы белән бергә бәйрәмнең төп гүзәлен тылсымлы сүзләр белән кабызды. Эльвина Андрова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бу сезгә ишрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина, сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Минеральная вода лечебно-оздоровительной местности Тарханская. Дар родного края. Тарханская. Единственная лечебно-оздоровительная местность Республики Татарстан.